Әссәламәгаләйкем, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта. Хәерле сәгатьтә аграрийлар терлек азыгы әзерләргә кереште. Малларны уколсыз гына дәваларга Кукмара ветеринарлары куйган максатларына ни рәвешле ирешә? 40 еллык тәҗрибә бүген җимешләрен бирә. Яңа үзи помидорларын күрше районнарда да яраталар хәзер. Дүрт балалы Батталовлар гаиләсе агростартапны күктән төшкән бәхет ди. Ютазы районыннан безнең репортаж. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Язгы чәчүнең төп өлеше тәмам. Бу көннәрдә районнардагы чәчүлекләрнең торышын тикшереп, аларга бәя бирергә керештеләр. Шул ук вакытта күпьеллык үләннәр дә өлгерде. Кичекмәстән аларның беренче катын чабып, сыйфатлы терлек азыгы әзерләп калу зарур. Дүрт айлык нәтиҗәләргә күз салсак, 459 мең тонна сөт савылган. Бу узган елга караганда 7 процентка күбрәк. Быел һәр сыердан 6500 килограмм сөт саву бурычы куела. Ит җитештерүдәге үсеш 104 процент. Әлбәттә, күрсәткечләрне арттыру өчен җитәрлек күләмдә сыйфатлы азык кирәк. Аграр министр Марат Җәббаров аны әзерләүдә фәнгә таянып эшләргә чакырды. Монда азык әзерләү техникасыннан тыш, саклау урыннары да тиешле таләпләргә җавап бирергә тиеш. Һәм лабораторияләр белән тыгыз элемтә урнаштырырга кирәк. Шунсыз азыкны дөрес итеп баланслау мөмкин түгел. Бу атнада аграр тармак җитәкчесе Әлмәт районына эш сәфәре вакытында андагы эшчәнлеккә бәя бирде. Тулырак киләсе видеоязмада. Терлек азыгының 80 процентын үзебез әзерлибез, калган 20 проценты гына төрле кушылмалар. Шуңа да силос һәм сенажны сыйфатлы итеп әзерләү мөһим. Белгечләр күп еллык үләннәрне бүгеннән үк чаба башларга дигән фикердә. Менә карасагыз, монда бүген менә бутоннар килеп чыга башлаган. Значит, үсемлек уже өлгерә. Моның иң кыйммәтле вакыты, иң туклыклы вакыты протеин һәм бүтән туклыклы әйберләргә караганда шушы бутонизация. Аннан китә цветение и массовое цветение. Бу инде күп чәчкә ата башлый. Ул чагында менә лабораторияләрнең анализлары күрсәтә, что кормның бәясе бер ярым тапкыр кими. Сөтнең нигезе кузаклы культураларда. Үлән картайган саен клетчатка, ягъни аның тышчасындагы күзәнәкләре арта. Нәтиҗәдә, мондый азыкны терлекнең ашказаны начар эшкәртә. Икенчедән, картайган күпьеллык үлән кырларын даими яңартып торырга кирәк. Әлмәткә эш сәфәре вакытында аграр министр Марат Җәббаров ел саен 20 процент мәйданнарны яңарту бурычын куйды. В этом году у нас обновление многолетних трав. Быел районда 3500 гектар җирдә күпьеллык үләннәрне яңартачакбыз. Болар башка культура астына да, үзләрен генә дә чәчкән мәйданнар. Шушы эшне башкарып чыга алсак, картайган күпьеллык үлән кырлары калмаячак. Әлмәтлеләр быел күпьеллык үләннәрдән өч мәртәбә уңыш алу бурычын куя. Монсы һава торышына бәйле. Сөт җитештерүдәге үсеш узган елга карата 98 процент кына. Кимегән мал санын нәселле таналар белән тулыландыру өстендә эшләргә кирәк. У нас количество КРС 9900. Районда 9900 баш мөгезле эре терлек бар. 2019 ел белән чагыштырганда баш саны кимү бар, әлбәттә. Кайбер хуҗалыклар мал санын бөтенләй бетерде. Башка хуҗалыкларга нәселле таналар кайта башлады инде. Без бу җитмәүчелекне төзәтәчәкбез. Аграр министр Марат Җәбаров хуҗалык җитәкчеләре белән дә очрашты. Аларның гозерләрен дә тыңлады. Озак вакытка кредитлар алу, кырыкка 60 программасы, товар кредиты һәм башкалар борчый җир хуҗаларын. Кечкенә хуҗалыклар һәр гектарга 35 килограмм ашлама туплый алмый, нәтиҗәдә, субсидиядән мәхрүм кала. 1 800 000 у меня свободных средств нет. То ли солярку купили, то ли жмых покупать, то ли еще что-то, то ли семена. Не получается. Но ведь мы маленькие. Я всего 2,5 тонны молока даю. Сдаем по 22 рубля сегодня. Завтра, наверное, уже 20 рублей будет. И, в общем-то, я понимаю, что большим хозяйствам, наверное, наплевать, как, сколько удобрений покупать. Им, наверное, полегче. Но я не могу. И таких, как я, ведь 50% Республики Татарстан. Нельзя ли, как раньше, нам? Мы бы товарный кредит взяли и за счет этих субсидий перекрыли. Быел һәр гектарга 515 сумнан 1 миллиард 200 мең сумлык ярдәм күрсәтелгән республикада. Тармак башлыгы кечкенә хуҗалыкларның гозерен өйрәнергә ышандырды. Җирләр мәсьәләләре бар. Җирләрне бар күпмедер мәйданын оборотка кертергә кирәк, аларга яңа хуҗалар эзләргә кирәк. Менә главаның позициясе дә кормоцентрлар буенча, растворный озерлар буенча менә нинди без үзебезчә министр ягыннан эш алып барабыз. Районда шул позицияне алып барырга тиеш дип уйлыйбыз. Район ул позицияне алып барса, безнең район урында эше дә барачак, Результат та булачак. Теге бер яктан без генә сөйләп, без генә килеп китеп эш эш булмаячак. Ну болай настрой бар, настроение яхшы. Бүген терлек азык әзерләү башланды. Техникалар әзер. Шулай да куркынычсызлык кагыйдәләре төгәл үтәлергә тиеш, диде министр. Огнетушительләрне без ел саен алыштырабыз, яңартып торабыз. Аптечканы ел саен яңартып торабыз. Запчасть җитәрлек, болай бик басып торган юк. Зарплаталар яхшы, зарланган юк, болай яхшы чыгаралар. Әлмәтлеләргә сөт савуда узган елгы күрсәткечне куып тотарга кирәк. Бүген һәр сыердан уртача 17 килограмм сөт савыла. Токарликово хуҗалыгының менә бу комплексында ул күпкә югары. Заманча технологияләр һәм нәсел эше тиешенчә башкарылса, күрсәткечләр арта, сүз дә юк. Комплексны карап чыккач, аграр министр районда терлек азыгы җитештерү үзәкләре булдыру бурычын куйды. Әлмәт районында җиләк-җимеш үстерүгә зур әһәмият бирелүе хакында сөйләгән идек. Ягодный долина җәмгыяте бакча җиләге, яшелчә үстерүдән тыш 65 гектарда карлыган да утырткан. Шушы мәйданнан 9 тоннага кадәр уңыш алырга өметләнә җиләк-җимеш үстерүчеләр. Былтыр беренче ел менә урожай җыеп карадык инде, уңыш дигәндәй. Сатыла, нормально, проблема юк. Ну, җыюы проблема булды. Ну, без беренче елны кул белән җыеп карадык, мәшәкатьле булды. Ну, быелга менә комбайн белән эшләргә. Эшләргә Комбайн чиста җыямы, анда җыямы икән? Комбайннан соң бер кат чистартмалы барыбер. Бер кат чистартмалы, безнең транспортерлар бар. Басудан җыелып кайткан карлыганны монда хранилище эчендә чистартабыз. Моннан 2 ел элек Яланкырга сарык фермалары, ит терлекләре үрчетү өчен тораклар төзелгән иде. Заикин фермер хуҗалыгында бүген баш санын арттыру юнәлешендә эш бара. Әле резерв бар поголовье арттырырга. Бүгенге көндә менә руководительләр белән дә очрашып сөйләшеп алдык, бик күп сораулар бирделәр. Һәрберсенең соравы үзенең предприятиесе турында, ничек арттыру, ничек бездән нинди файда булу, без һәр мәсьәлә буенча да аерым аларга җавабын да бирдек. Кайсы бер мәсьәләләрне кайтып үзебездә иртәгә бөтен мәсьәләләрне сөйләшеп бетерәбез, кая булыша алабыз, ничек булыша алабыз. Ну, менә андый кешеләр булганда районда эшли торган, булдырам дигән хуҗалыклар булганда, аларга безнең яктан булышу ансы булачак сүз дә юк. Булганны нәтиҗәле куллану өлкәсендә дә тырышырга кирәк әле әлмәтлеләргә. Район җитәкчесе Тимур Ногуманов үсемлекләрне саклауда бәхәссез булган эремә ясау линиясен булдыру, терлек азыгы әзерләү үзәкләрен төзү бурычын үтәлер дип ышандырды. Малларны укол кадап түгел, ә сыйфатлы азыкны дөрес итеп ашатып дәваларга кирәк дигән фикердә Кукмара районы ветеринарлары. Моңа ничек итеп ирешеп буласың? Терлекчеләр мал табиблары белән берлектә максатларына күпмедер дәрәҗәдә ирешкән дә инде. Яшь терлекләрдә 100% сакланышны тәэмин итү юлларында барлый алар. Моның өчен бозауларны туган урыннарында үстерергә, аннан соң яхшылап дезинфекцияләргә генә кирәк диләр. Сыйфатлы азык савым сыерларын маститтан да саклый икән. Боларның барысын да Кукмарага барып хәбәрчебез Гүзәл Хөсәенова өйрәнеп кайтты. Восток җәмгыяте Кукмара районының әйдәп баручы хуҗалыкларының берсе. Монда барлыгы 2500 баш терлек асрала. Шуның 800-е сыерлар. Биредә ит җитештерү, сөтчелек һәм нәсел эше белән шөгыльләнәләр. Төп максат продукция мул булсын, бозаулар чирләмәсен. Моңа ирешү юлын терлек азыгын баланслап ашатуда күрәләр. Төрле микро-макро элементлар кушып әзерләнгән азык максатка ирешүнең нигезе булып тора. Кормоцентрның төп үзенең үзенчәлеге шунда, сыерның алдына бөтен яктан байытылган азык килеп салына. Чөнки әйтик, шушы бер компонент кына кереп җитмәсә дә, әйтик, шушы смесительдә дөрес булгатылмаса да, әйтик, кормостанның икенче башында төшеп җитмәскә может, или күбрәк төшәргә может. Тигез булгатмагасында и ул сыер или үтләп китә, или авырта башлый. Менә шушы әйберләр булсын өчен иң беренче бөтен терлеккә бер төрле монокорм булсын өчен менә шушындый кормоцентрлар булдырылды. Монда безнең инде сбалансированный керә, сбалансированный. Тиешле аксым өлеше, углевод, жир өлешләре һәм сыерның сәламәтлегенә уңай йогынты ясый витаминный минеральный комплекс та керә инде безнең. Азык әзерләү үзәгенең беренче булгаткычын чит илдән кайтартканнар. Бәясе арзан түгел, шуңа да аны үзләрендә ясарга булалар. Компьютер азыкка кирәкле матдәләрне төгәл куша. 35 минут булгатканнан соң сыерларга таратыла. Безнең бүгенге көндә югары продукция биргән сыер, ул ашый примерно 45-50 килограмм монокорм. Шул хисаптан безнең сыер һәр үзенең организмына тиешле булган бөтен әйберне алып бетерә, бөтен компонентны. Һәм сыерның сәламәтлегенә бик каты тәэсир итә. Яшь терлекнең сакланышы 100 процент, сөт күләме 20 процентка арткан. Баетылган моноазык үз терлекләренә дә җитә, фермер һәм шәхси хуҗалык малларына да таратыла. Биредән моноазык сатып алып ашата башлагач, шәхси хуҗалык сыерларының да сөте арткан. Азат Гыйльмуллин аларның даими клиенты. Кайчаннан ашата башладылар, менә бу монокорм барлыкка килде, шул вакыттан бирле ашатабыз. Шул бер ел тирәсе була. Әйе, бер ел тирәсе була. Менә нәрсә әйтә аласыз? Үзгәрдеме нәрсәдер? Сөт, сөтләр күбәя. Сизелә, барыбер. Мондый азык узган елның августында җитештерелә башласа, быел Монокорм исемле кооператив та оештырганнар. Шушы кооператив авыл кешесеннән сөтне 1 сум 30 тиенгә кыйбатрак кабул итә. Ә моноазыкны 10 процентка очсызрак сата икән. Кеше бик кызыксынып китте хәзер. Авылда мал асрауның төп проблемасы нәрсә бездә? Төп проблемасы азык әзерләү. Ха, күп кеше әйтте инде, без элек ди җәйне күрмәдек азык әзерләп ди. Уже ха килеп моннан әзер капчыкта монокорм алып китәләр инде. Ярый, сөте дә, ите дә артсын ди. Әле болардан тыш мондый төр азык терлекне авыртулардан да арындыра, ди белгечләр. Әйтик, дөрес ашатылмаган рацион булды икән, анда безнең моментально барлыкка килә ацидоз дигән авырту. Ацидоз авыртуы ниндидер микробларның үсүенә китерә. Шуңа күрә, әгәр дә мәгәр менә шушы безнең азык дөрес килеп бара икән, без бит инде сыерны түгел, төп сыерның булып торган төп ашказаны, рубис әйме, менә шушында төрле яктан баетылган шушы компонент кергәч, ул инде анда берничә дә үзгәрә алмый, постоянно бер төрле, стабильный дип әйтәбез. И безнең менә бу микроблар үрчи алмый. Үрчи алмагач, алар безгә только полезный гына эш эшлиләр. Шушы азыкны эшкәртәләр, аннан соң аны таркаталар и усвоим формага китерәләр. Терлекчелектә үлемне тулысынча бетерү һәр белгечнең хыялы. Кукмаралыларның бу хыялы чынга аша язган. Мәсәлән, Уңыш җәмгыятен алыйк. Кыска вакытта берничә җитәкче алыштырырга өлгергән бу хуҗалык. 2018 елда Фирдәүс Мостафина инвестор булып килгән. Элекке тормыш белән бүгенгесен терлекчеләр хәзер чагыштырып күрсәтергә әзер. Хорошо работаем, зарплату выдает. Яхшы эшлибез, зарплатаны вакытында түләп торалар. Элек азрак иде, түләмәгән чаклар да булды. Бозауларны хәзер баетылган азык белән ашатабыз, тиз үсәләр. Бозауларның тәүлеклек үсеше 1 килограммга җиткән. Башкарма директоры әйтүенчә, моның сәбәпләре дә монокормга бәйле. Бозаулату ысулында фән кушканча итеп үзгәрткәннәр. Без инде ха бу җәйге сулга чыктык бит инде. Монда безнең менә бүгенге көндә 20 сыерыбыз бар. 20 сыер. Бу 20 сыерыбыз шушында бозаулый да. Әйтик, бозавын менә каршы яктагы лагерьга җыябыз. Бу каршы яктагы лагерьда 50 бозау җыячакбыз һәм шушы торакта дип әйтик, менә летний лагерьда инде безнең 50 сыер булачак. Монда бозаулап тора, чыгып тора һәм урыннан яңадан кереп тора. 50 бозауны җыйдык, күчәбез икенче якка, икенче команда, анда эшчеләр дә икенче инде. Быннан киткәннән соң бу торагыбызны инде механическая обработка, бөтен тиресләреннән җыештырабыз, аннары инде дезинфекция үткәрәбез, и ял иттерәбез. Безнең үлем бер дә ике процент приплодка каршы, нигә, нигә приплодка карата инде. Мин инде менә шушыны, только шушының исәбенә генә күрәм. Әлеге ысул районның берничә хуҗалыгында кулланыла. Сыерларны бозаулату өчен 5 махсус бүлек бар. Шушы ике ысул монокорм белән бозаулату бүлеге белгечләр теләгән нәтиҗәләргә ирешергә мөмкинлек бирә дә инде. Терлек азыгының сыйфатын тикшергән кебек, чәчүлек җирләрнең дә составын даими контрольдә тоту зарур. Россия авыл хуҗалыгы министрының беренче урынбасары Җанбулат Хатуов үткәргән киңәшмәдә Татарстан үрнәк итеп куелды. Узган ел республикада 57 мең гектарда туфракка акшар, ягъни известь кертелгән. Бу ил күләмендә иң зур күрсәткеч. Быел 43% җирләрнең төрле ачылыкта булуын истә тотып, Марат Җаббаров 80 мең гектар мәйданны известьләү ниятләнә дип белдерде. Хәзер кырларда 90 данә техника шушы юнәлештә эшли. Бу хакта әзерләнгән язманы киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Ә бүген сүзебез бик тырыш һәм үзенчәлекле кеше Геннадий Петрушков турында. Аксубай районының Яңа Үзи авылында шул як халкын помидор үстереп шаккатырган кеше ул. Раз, и сразу цветочек, видите? Все нормально, все хорошо. Геннадий Петрушковның помидор кыяр үстерүдә 40 еллык тәҗрибәсе бар. Узган гасырның сиксәненче елларында ук парник корып яшелчә үстереп караган ул. Өйләнгәч, 10 ел Балтыйк буенда яшәп, кире Яңа Үзи авылына әйләнеп кайта. Әтисеннән калган умарталыкта эшли һәм 2013 елда 6 сотый җиргә теплица корып, әлеге юнәлешне дә җәелдерә. Аны өй янына коруның сәбәбе дә бар. Бу җылылык чыганагы белән бәйле. Хоть дровами это себестоимость также. Утын ягуны отышлы дип әйтмәс идем. Төн буе утын яккан кеше икенче көнне ничек монда эшли алсын? Мәшәкате күп утынның. Даими бер температура саклавы да авыр. Ә газга без авыл кешесенә караганда һәр кубы өчен 2 сум артыграк түлибез. Бер үк торбадан килгән газ бит югыйсә. Хәзер шушындый өч теплицада эш алып бара Петрушковлар. Акрынлап ике кызы, кияве дә аның янына кайткан. Сигез кешенең икесе генә читтән чакырылган. Теплица коруның үз серләре бар икән. Беренчедән, полиэтиленны дөрес итеп сайларга һәм аны ике катлы итеп ябарга кирәк, ди фермер. Ну, пока вот первую теплицу построили, 7 лет прошло. Беренче теплицаны 7 ел элек төзедек. Халәте бик әйбәт. Әлбәттә, эчтәге пленкаларын алмаштырып торабыз. Бу материалның калынлыгына бәйле. Юкарак булса, еш алыштырыла. Ике материал арасында 18 сантиметр ара калдырабыз. Моны термос белән чагыштырып була. Бер кат кына җылылык тотмый бит. Беренче теплицаны үз акчаларына төзегәннәр. Планлаштырылган 200 мең сум эш беткәндә 500 меңгә җиткән. Калган икесенә хөкүмәт ярдәм алганнар. Иң мөһиме яшелчә тәмле булырга тиеш. Шунсыз сата алмаячаксың, ди авыл эшмәкәре. Сынау шарты белән бер кишәрлектә помидорның 10 төрле сортын үстереп карыйлар. Сату эшләре кызы Любага йөкләнгән. Каждый год тестируем сорта новые. Ел саен без яңа сортлар сыныйбыз. Башта гаилә тарафыннан ул сортларга бәя бирелә. Тәмле сортларны гына үстереп сатуга чыгарабыз. Уртача 8-10 сорт сынала. Быел күпләп үстерүгә Санек һәм Эджен сортлы помидорлар утыртылган. Аларның орлыгын декабрь аенда ук чәчкәннәр. Томат апрель уртасыннан өлгерә башлый, ә май башында күпләп сату башлана икән. Продать, знаете, тоже бывает трудно, но нас Үз клиентыңны табу җиңел түгел. Безгә дә башта ышанып бетмәде сатып алучылар. Ә хәзер яшелчәләребезне яратып алалар. Безне сыйфатлы продукция җитештерүчеләр буларак беләләр. Менә бүген дә сату белән чыгып китәргә җыенабыз. Безнең помидорларны Аксубай, Чистай, Чирмешән, Әлки һәм Яңа Чишмә районнарында көтеп алалар. Петрушковларның кыяр помидорлары белән алып сатарлар да күп кызыксына. Әмма хуҗалар үзләренең хезмәт җимешен кем беләндер бүлешергә теләми икән. Шуңа да базарга чыгып сатуны кулай күрәләр. Әмма быел заказларны адресатларына илтеп бирү юлын кулланырга мәҗбүрләр. Кыяр помидор сату август аена кадәр дәвам итә. 2019 елда кияүләре Сергей Кузьмин да хөкүмәт ярдәменә дәгъва кылып караган. Ел ахырында 1 миллион 500 мең сумлык грант алуга ирешкән ул. Ул акчага 18 сутый җиргә ике теплица корып куйганнар. Биредә ике атнадан шулай ук уңыш өлгерә башлар дип көтелә. Соңга калуның сәбәбен газ кертүдәге тоткарлыклар белән аңлаталар. Шәһәрдәге тормышын ташлап кайткан Сергей авылда эш юк дип зарланучыларга бөтенләй ышанмый хәзер. Я инженер-механик, учился в Нижнекамске. Мин Түбән Кама шәһәрендә инженер-механик белемен алдым. Аннары Казанда төрле юнәлешләрдә үземне сынап карадым. Өйләнгәч монда кайттык. Миңа бик ошый. Җир безне ашата диләр бит. Моның белән килешәм. Эш юк диючеләрне дә аңламыйм. Минем, мәсәлән, йокларга вакытым җитми. Эш күплегенә аптырыйсы юк. Быелдан яңа юнәлеш чәчәк үстерүне башлап җибәргән Петрушковлар гаиләсе. Әйтүләренчә, кыяр помидорга караганда монысы табышлырак кәсеп икән. Цветы выращивать очень выгодно, я вам скажу, потому что сейчас все Чәчәк үстерү бик табышлы бизнеска әйләнде. Хәзер халык ишегалларын чәчәккә күмеп бизәргә ярата. Безнең әти-әни дә чәчәкләрне сатып алып утырта иде. Аннары үзебез орлыктан үстерә башладык. Беренче мәлләрне ялгышлыклар да килеп чыккалады. Хәзер инде дөрес үстерергә өйрәндек. Нигездә петуния үстерәбез һәм тагын берничә төрдәге гөл бар. Несколько видов продукции, но основной вид это все-таки петуния. Ләлә чәчәкләрен көздән утырткан булганнар. 8 мартка барысы да сатылып беткән. Шуңа аны быел күбрәк үстерәчәкләр. Гаилә башлыгы эш дәверендә төрле кыенлыклар була, әмма аларны җиңеп чыкканнан соң күңел сөенә дип бүлешә. Это никогда не остановишься. Ну, видишь, Эш баргач туктап та булмый. 100% диярлек сатыла. Менә бераз помидор үсентеләре калды. Ә чәчәкләрне, борычларны, баклажаннарны бар үстергән әйберне сатып бетердек. Әлбәттә, бер язмада гына яшелчә үстерүнең бөтен серләренә төшендерү мөмкин түгел. Әле хуҗалар да барлык серне чишәргә ашкынып тормый һәм дөрес тә эшлиләр. Кызыксынучылар килеп өйрәнә. Ә бит авыл җирендә үз эшеңне шушы юнәлештә башлау өчен күпләрнең мөмкинлеге бар. Авылда эш юклыкның буш сүз булуына помидор үстерүчеләр өлешчә җавап биргән иде. Әмма һәркемнең дә күпләп яшелчә үстерүгә һәвәслеге булмаска мөмкин. Әле үстерүдән тыш сату ягы да бар бит. Аның өчен каныңда сәүдәгәрлек чаткылары булырга тиештер. Шулай да акрынлап авылда яшәүчеләр үз эшләрен булдырырга омтыла. Башлап китү өчен хөкүмәт ярдәме дә бар. Шул ук агростартапны гына алыйк. Ютазы районының Тауасты авылында яшәүче Батталовлар гаиләсе дә булса булыр, булмаса юк дип кенә гариза бирә программага. Чөнки гаилә башлыгы эшеннән китеп, терлек белән шөгыльләнергә карар кылган була инде. Дүрт бала тәрбияләгән Батталовларга бәхет елмая. 5 миллион сум акча оталар. Откан акчалар күчкәч, билгеле инде, алар ниятләгән эшләрен тизрәк тормышка ашырачак. Белов дигән бай булган, ул Бөгелмәдә торган. Монда аның булган җирләре, ике күле булган аның ана теге баштарак, ул күлләрне инде совет заманында ниткәннәр. Монда теге как поместье, помещикның ниләре булган инде. Элеккеге бай биләмәләре малчылык белән шөгыльләнүчеләргә иң кулай урын. Өч яклап урман кочагында утыра, янында елгасы дигәндәй. Баталовлар шушындагы 160 гектар мәйданны арендалап терлек үрчетергә ниятләгән. Дөрес, әле эшнең башы гына. Агростартап акчасы күчкәч, 80 баш ит токымлы тана кайтачак. Без эш башларга уйлагач, монда хөкүмәт ярдәменең гамәлгә керүе бик зур куаныч, ди Лилия Батталова. Бәй, барыбер теге нәрсә беләндер шөгыльләнергә кирәк бит инде дип, теге зарплата гына нитеп булмый. Балалар үсә тора, теге үзебезгә дә шөгыль. Әле менә шулай булгач, теге агростартап булу әйбәт булды, теге тизрәгрәк китте, ә болай теге ел саен теге башта ике үгез, яңадан дүрт үгез теге бозаулар сатып алып, үзебезнекеләр генә теге нитмә җитмәгәч. Әкрен-әкрен генә ул әкренрәк барыр, агростартап булгач, ни кызурак, ул тиз теге ярдәм иткәч бик әйбәт. Дөрестән дә, гаилә башлыгы Рафаэль быел төп эш урыныннан киткән, исәбе күпләп терлек үрчетү булган аның. Ну, работал завод электросоединитель. Заводта эшләгәндә үк малдан аерылмадык. Озак кына моның белән үзебезнең сарайда шөгыльләндек. Аннары менә Агростартап программасы турында ишетеп, быел катнашып карарга булдык. Откан 5 миллион сумны шушы көннәрдә күчәр дип көтә Батталовлар. Аңа ит токымлы малдан тыш, яңа техника да алыначак. Чөнки авылдашларыннан арендаланган пай җирләре бар. Терлек азыгы әзерләргә туры киләчәк, моңарча печәнне болыннардан чабып әзерләгәннәр. Мы вот сейчас в собственность приобретаем землю. Менә 60 гектар җир сатып алабыз хәзер. 160 гектар җир арендага алынган. Анда көтү көтәргә дә, печән әзерләргә дә була. И косить можно, и пасти можно. Үз сыерларын узган ел ит токымлы үгез белән каплаткан булганнар. Быел туган бозаулар болында үсә. Менә кызыллы, аклы ике бозаулар, алар февральдә тудылар. Ике атна һәрбер менә бозаулаган икешәр ике атна саен ни дүрт сыер бозаулады. Икесе мартта туган, алар иң бәләкиләре. Бозаулар чирләмиләр сөт имгәч. Үзебезгә калганын теге савап керәсең инде, аның бер нәрсә дә нишләтәсең, эшләргә кирәк. Әлбәттә, сөтчелек белән шөгыльләнү отышлырак та бәлки. Лилия сөт сатып караган кеше. Тауасты авылында андыйлар шактый. Шуңа да ит юнәлешен сайладык. Хәзер ит бәяләре дә начар түгел, ди. Итнең дә хәзер бәясе алай Аллага шөкер күтәрелде. Теге менә авылда да теге сораучылар бар. Теге кемнәр үзебезнең инде теге постоянный клиентлар дисәң дә була. Шалтыраталар, сатырга берәр ни малың бармы дип шалтыратып сорыйлар. Теге 4 ел подряд инде бер үк кеше Башкириядән килеп ала. Аңа таналар да ярый, үгезләр дә ярый, ул карап китә, менә бу икесен алып китәм дип, 2-3 көннән килеп алып китә ул. Ютазы районында бүген 21 фермер хуҗалыгы эшли. Грант программаларында катнашып, шактый хөкүмәт ярдәмен үзләштергән алар. Тик менә агростартапта катнашырга теләк белдергән шәхси хуҗалыклар бик аз икән. Зилара Саитова әйтүенчә, кеше ул акчаларны кире кайтарасы булыр дип куркамы яки аңлату мәгълүмат җитеп бетмиме? Быел дүрт кеше катнашкан үзе. Икесе үтте, грант оттылар. Менә алар хәзер инде фермерский хозяйство төзиләр. Берсе, менә әле без күрдек инде, мөгезле эре терлек буенча откорм крыс 80 башка. Ничә сум акча алдылар? Алдылар, алар 5 миллион тоттылар. Икенче личное подсобное хозяйство дип әйтик инде, алар шөгыльләнәчәк атчылык буенча, аларның 86 башка алдылар, алар 3 миллион грант оттылар. Әлегә чит илләргә юл ябык вакытта иткә бәяләр төшмәс, киресенчә, артыр гына. Бәяләр вәзгыяте тотрыклы булса, авыл кешесе дә терлек симертүдән туктамас. Бездә шул читтән кертелгән азык-төлек авыл кешесен кыен хәлгә куя да инде. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын 5 июнь көнне 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Әгәр борчыган мәсьәләләр, теләк-тәкъдимнәрегез бар икән, безгә хәбәр итегез. Телефон номерын экраннарда күрәсез. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.